Киңәш. Якын дустым, сиңа миннән киңәш шул. Кешеләргә сереңне сөйләмәс бул. Эчеңдә нәрсә янганын үзең бел. Үзең кайгыр, үзең егла, үзең көл. Ачып яшерен хәзинәңне йөрәктән, сөйләшмә бер дә артык сүз кирәктән. Кешеләр үзләрен анчак сөярләр, бәхетсезләрнең өстеннән көләрләр. Алар ерткыч, алардан читтә бул син. Алар барда бүрең бер якта торсын. Серең белгәч кызартырлар йөзеңне, җүләр бу дип ачырмаслар күзеңне. Кача күр кош кеби мактауларыннан, хәбәрдар бул ки шунда ау барыннан. Әгәр басса сине бер-бер заманны, җыламый йомшамас хәсрәт вә кайгы, утыр аулакка, кайда һич кеше юк, сабыйдай тәмле-тәмле күз яше түк. Килеп керсә берәү нәкъ шул чагында, сиңа мин бер киңәш әйтим тагын да. Диген син, күзләрем никтер авырта, өзелми яшь ага кич һәм дә иртә.